Бисмилла вә салату вә салам аля Расулилла. Менә бу ошбу сарык кызы тууы сәбәпле акыйка ясарга ният кылды һәм дә акча җибәреп, хәзер иншалла шуны сарыкны суеп, чалып, аннары Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән өстәлләре әзерләп, кардәшләрне кунакка чакырачакбыз биизниллаһи тәгалә. Бисмилла. الله أكبر ثبات. الله يتقبل يا رب منك واليك. شوف محمد حللك الذبح. ارضى القدر وابتسم، هذا الأهم والمهم والنهج واضح. أعالي القمم تحيا بأرقى القيم نحو الأعالي، من خير والي ترى أمجادنا في الورى نحو الأعالي، نحو أعالي القمم تحيا بأرقى القيم نحو الأعالي، من خير والي ترى أمجادنا في الورى نحو الأعالي. صدق التفاني ظهر على جميل الأثر، صدق التفاني طموحنا للعلا يلوح بين الملا قص وداني. صدق التفاني ظهر على جميل الأثر، صدق التفاني طموحنا للعلا يلوح بين الملا قص وداني. أرواحنا والبدن تسمو بطول الزمن أبهى المعاني، عذب المشاعر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Газиз дин кардәшләрем, Аллаһу Тәгалә үзегездән разый булсын, эшләрегезне калдырып, шушы ошбу мәҗлескә килдегез, җыелдыгыз. Аллаһу Тәгалә барчабыздан да разый булсын. Аллаһумма амин. Әлхәмдүлилләһ, менә бу табын, менә мондагы җыелышыбыз бер мөселман кардәшебез сәбәпле. Әлхәмдүлилләһ, бер кардәшебезнең кызы туды. Һәм дә кызы тууы сәбәпле акыйка ясарга ният кылды. Акча җибәреп, тышкы яктан ул монда безнең якларда түгел, акыйка ясарга дип сорады инде. Әлхәмдүлилләһ, җыелдык. Сәбәп булды безнең җыелышуыбызга. Дөреслектә карасак, менә бу җыелышуыбыз Бөек Җиңүдән соң беренче тапкыр булды. Шундый табын артында җыелуыбыз беренче тапкыр булды. Әлхәмдүлилләһ, шулай ук сезне барыгызны да тәбрик итәм, барыгызны да котлыйм. Менә бу бөек җиңүебезне Шам җирләрендә. Әлхәмдүлилләһ, безнең халкыбыз, безнең халыкларыбыз, татарлар, башкортлар монда беренче ел гына түгел, күптәннән инде, кемдер уникенче елдан алып, кемдер унөченче елдан монда бар, монда Аллаһ юлында көрәштеләр, Аллаһ Тәгалә юлында тырыштылар. Бу мөселман халкын сакладылар, саклаган вакытта үзләренең җаннарын бирделәр, шәһит китеп бардылар. Кемнәрдер яраланды, Аллаһ Тәгалә яраланган кардәшләребезгә шифа бирсен, ә шәһитләребезгә җәннәтендә, фирдәүсендә урыннар бирсен, Аллаһуммә амин. Ә кемнәр исән калды һәм дә монда җыелды, кемнәрдер һаман килә алмадылар, кызганычка каршы, чөнки аларның гамәлләре бар, эшләре бар, вакытлары юк. Хәзер, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ рәхмәте белән яңа дәүләт төзибез. Безнең халыкларыбыз, татар, башкорт халыклары һәрвакыт күтәрү белән, һәрвакыт төзү ягыннан күренеп килделәр. Һәрвакыт безнең халкыбыз Аллаһ юлында тырышты, меңәр еллаган, мең ел элек артыгы белән ислам дине кабул итте. Һәм дә Аллаһ юлында безнең халыкларыбыз тырыштылар. Һәм дә бүгенге көндә дә Аллаһ юлында тырышалар. Аллаһ Тәгалә бу гамәлләребезне барысын да кабул итсен, әҗер-саваплар язсын безгә. Аллаһуммә амин. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән менә бу җиңүләрдән соң, менә бу ачышлардан соң безгә яза башладылар, сораша башладылар. Кемдер әйтә, мин белмәгән идем, безнең якларыбыздагы татар егетләре, башкорт егетләре Аллаһ юлында тырыша, Шәм җирләрендә бар дип. Чөнки бөтенесен дә гомуми генә әйтәләр, чеченнар диләр һәм дә Дагестан кешеләр дип әйтәләр. Ә ләкин татар дип, башкорт дип Без белмәдек, диләр. Кемдер әйтә, монда ИГИЛ бар иде, хариҗитлар бар иде, аларны бөтенесен дә бетерделәр, себереп түктеләр, һәм дә беркем дә калмады дип уйладык. Ә монда мөселман як кардәшләр бар икән, Аллаһ юлында торучы кешеләр бар икән, һәм безнең якташларыбыз бар икән дип шатлана башладылар кешеләр. Чынлыкта, әлхәмдүлилләһ, бу бер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте инде. Безгә менә бу диаспорабыз инде беренче ел гына түгел, күптәннән Аллаһ юлында булган вакытта җыелышырга булдык, берләшергә булдык һәм дә бергәләп тырышырга булдык, әлхәмдүлилләһ. Һәм күп кенә нәрсәләргә, күп кенә нәтиҗәләргә ирешә алдык. Һәм безнең өстебездә әле эшләр күп. Безнең өстебездә эшләр күп. Ул да булса, безнең халыкларыбызга дәгъват кылу. Иң беренче инде үзебезне карасак, үзебезне карасак, дин ягыннан, башка яклардан көчәергә кирәк, башка яклардан күтәрелергә кирәк. Үзебезнең балаларыбызны туры юлда алып барып, үзебезнең балаларыбызны дин турында өйрәтергә кирәк, аларга гыйлем бирергә кирәк. Һәм дә шул ук вакытта үзебезнең халыкларыбызны онытырга ярамый. Әлхәмдүлилләһ, без Шәм халкы өчен бик шатланабыз. Шәм халкы 60 елдан артык менә бу зал, залим Башар, аның анарга кадәр Хафиз Асад астында булдылар, диннән ерак, дингә чакыра башладык, менә безнең, әлхәмдүлилләһ, кардәшләребез барды, дәгъват кылалар һәм дә Аллаһның рәхмәте белән дәгъват кылган вакытта кешеләр елап-елап әйтәләр, без белмәдек, күп нәрсәләрне диннән белмәдек, хәзер, әлхәмдүлилләһ, сез килдегез, безгә динебезне аңлатасыз, дип шатланалар бу Шәм халкы. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисен онытмаска тиешбез, әгәр дә Шәм халкы бозылса, сездә бернинди дә хаер юк, дип әйтә безнең өммәтебезгә, мөселман халкына. Бу кайсы вакытта әйтелде? Сәхабәләр вакытында әйтелде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм сәхабәләргә әйтә, әгәр дә Шәм халкы бозылса, сездә хаер юк, дип әйтә. Һәм безнең өстебездә бу Шәм халкын саклап, көчәйтеп, диненә кайту, беренче очракта. Һәм шул ук вакытта безнең халкыбызны, халыкларыбызны онытмаска кирәк. Аларга да дин турында сөйләргә, аларга да дәгъват кылырга, аларга да күзләрен ачарга кирәк. Һәм бу юлда бик күп эшләр алып барырга кирәк, кардәшләрем. Әгәр дә без үзебезнең халкыбыз турында уйламасак, үзебезнең халыкларыбыз, татар һәм башкорт халыклары турында без уйламасак, кем уйлыячак? Кемгә кирәк ул халыклар? Кемгә кирәк ул халыкны гыйлем ягыннан күтәрү? Кемгә кирәк аларны менә бу хәлендәге, авыр хәлдәге булганнан чыгару турында без уйларга тиешбез. Без уйламасак, беркем дә уйламаячак. Шәм халкы, менә карагыз, беренче очракта кем аның турында уйлады? Мөселман дәүләтләреме? Юк. Мөселман өммәтеме? Юк. Бик әз булды мөселман өммәтеннән килеп ярдәм итергә тырышучы кешеләр. Бик әз иделәр. Муһаҗирләр бар, ләкин әз иделәр алар. Дөрес, кемнәрдер булыштылар, ләкин алар әз иде. Күп авырлыкны үзләре, кем, Шәм халыкы алып барды. Мисал өчен, Газзада булган хәлләрне хәзер, әлхәмдүлилләһ, тынычлык килә дип әйттеләр, шундый хәбәрләр тарала. Бу авыр көрәшне кем алып барды? Газза халкы, Фәләстин халкы алып барды. Һәм дә без монда да Шам халкы үз өстендә алып барды бу көрәшне һәм дә Аллаһ Тәгалә аларга бирде ачышларны. Безгә дә үзебезнең халыкларыбызга дин турында, гыйлем турында сөйләргә кирәк. Бу үзләренең авыр хәлендәге булган нәрсәләрдән чыксыннар, туры юлга бассыннар, динне өйрәнсеннәр, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучылардан булсыннар дип уйларга тиешбез, кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә барыбыздан да разый булсын. Һәм ничек без монда җыелып бергә утырабыз, аралашабыз, көлешәбез, сөйләшәбез, шулай ук барыбызны да Аллаһ Тәгалә җәннәтләргә, Фирдәүс катларына җыйсын. Һәм дә барыбызга да шәһадәт биреп, шулай ук монда утырган кебек, анда да бергә җыелышып утырып, бу дөньялыктагы нәрсәләр булды безнең, шуның турында уйларга, шуның турында сөйләргә насыйп итсен. Аллаһу амин. Сүземне абый Дөрес хәзрәткә бирәм. Бисмилла. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу галә расулилләһ вә галә алихи вә асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Барча мактаулар Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләбезгә, һәм дә салаватлар, сәламнәр Аның пәйгамбәренә һәм аның гаиләсенә һәм барча сәхабәләренә. Һәм соңыннан тагын да котлыйм барыгызны да һәм барсы барча мусульман өммәтебезне шул җиңүләр, Шам җиңүләре белән һәм дә менә бу Бәрәкәтле акыйка булсын, шул кардәшнең кызына таквалы булырга, салих булырга, садыйк булырга насыйп итсен, я Раббым. Һәм дә садакаларын кабул итсен. Һәм дә барчабызга да Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен иманыбызга, һәм дә нәселләребезгә, һәм дә малларыбызга. Амин. Акулу каули һаза ва астагфиру ли ва ләкум ва ахиру дәгъвана әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Һәм дә Аллаһ Тәгалә дә бу җиңүләребезне таратсын, күбәйтсен, киңәйтсен. Иншалла, Раббым безгә тәмкин бирсен, наср бирсен дә. Амин. Һәм дә Аның сүзен иң бөек дәрәҗәгә күтәрергә насыйп итсен, я Раббым. Амин. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Аллаһумма салли аля нәбиена Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Кардәшләрем, иң беренчедән, һәммә мактауларыбыз Аллаһ Раббыбызга гына вә салават тыбыз Расулулла саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә булсын, һәм дә аның гаиләсенә, сахабаларына һәм дә иман китерүче барча мөэмин мөселманнарга. Аллаһумма амин. Иң беренчедән, иншаллаһу тааля, сезне дә котлыймын, барча мөселманнар, бу җиңүебез белән. Аллаһ Раббыбыз бу зур шатлыклар, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Раббыбыз Өч ел тому назад Ауганстанны Аллаһы Субхана Тәгаләнең рәхмәте белән бирде безгә фатих кылып. Бу сәнәдә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте, факат Аллаһның рәхмәте, Аллаһның ярдәме, Аллаһ Раббыбыз Сурияне бирде. Бу Аллаһ Раббыбыз безгә ышандырды победалар һәм дә җиңүләр, һәм дә алын Расулы Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ышандырды җиңүләр. Монда һич шик юк, һич бернинди сомнение юк, иншалла, бу нәрсә булачак. Вәләкин, беренчедән, насыйхат, иң беренчедән үземә һәм дә барча кардәшләргә, Аллаһ Раббыбызга нык тотынырга бу юлда, стойкий булырга һәм дә сабыр итәргә ахыргача. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә таквалык бирсен, Аллаһ Субхана Тәгалә ярдәм бирсен. Аллаһ Раббыбыз үз арабызда кардәшләр арасында мөхәббәт бирсен, кардәшлек бирсен һәм фәкать ашау-эчүдә түгел, фәкать авырлыкта, җиңеллектә, иншаллаһ тааля. Исеменнән дә әйтәмен, кардәшләрем, бу безгә җыелышуыбыз, мәҗлисебез, бер кардәшебез акча җибәреп, әлхәмдүлилләһ, акика мәҗлисендә утырдык. Ул кардәшебезгә дә Аллаһ субхана тәгаләдән дуа сорыйбыз. Аллаһ субхана тәгалә иманын арттырсын, таквасын арттырсын, малын арттырсын. Һәм дә баласына Аллаһы Субхана ва Тәгалә тәүфик һидәят бирсен һәм дә Аллаһы Субхана ва Тәгалә дин исламда ярдәм кылучылардан булсын. Аллаһумма амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.